Шафагат Салиховны бик күпләр салаватның баянчысы буларак яхшы белә. Тыйнак кына, мыек астыннан гына елмаеп торучы, бик оста итеп баянда уйнаучы, әлеге егетне бик күпләрегез хәтерлидер. Ул үзе дә нәкъ исеме кебек, бик тә шәфкатьле. Кирәк чакта ярдәм итә, кирәк чакта киңәшләрен бирә, һәм әлбәттә инде бик оста итеп баянда уйный. Бүгенге көндә ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Мин бүгенге көндә тавыш режиссер итеп аппаратура белән эшли башладым. Менә музыканы бөтенләй барыбер ул бит чиркә бит, аны ташлап булмый. Үзем олгайып барсам да яшьләр белән эшлисе килә без һаман. Кайчагында әйтеп тә куям инде, бабай булып беттем, бала чагалар белән барыбер эшләп йөрим дип. Ләкин күңелле. Шафагат апай, эшләү дигәннән әйдәгез кайтабыз яшь чакларга. Сез бит инде халык сезне сер түгел, салаватның баянчысы буларак белә. Әйе. Элекке чаклар, яшь чаклар искә төшереп алыйк әле. Яшьләр искә төшерүдән аны миңа әйткәннәр, менә кайчагында шундый кызык моментлар искә төшә, аны китап итеп язарлык урыннарда бик күп буладыр инде әлбәттә. Безнең чыннан да ул салаватның да яшь чагы, минем дә япь-яшь чак, чәчләр кап-кара чак инде ул 30 яшь бит инде ул иратның иң шәп чакларының берсе. Вот менә шул вакытларда без салават белән танышып эшли башладык. Чыннан да ул вакытта аның заманында икенче булгандыр әлбәттә. Эшләдек без анда күп, но шундый вакыт ул вакытта эшлисең, акча да сиңа кирәк түгел, бер нәрсә кирәк түгел. Көнне 2-3 концерт эшлидер. Көндә бер генә концерт куйган вакыт эс булгандыр вакытта. Дөресен әйткәндә, менә без салават белән эшли башлаганчы, җырчылар беренче урында торсалар да музыкантларны бик күрсәтмиләр иде. Әмма бу беренче менә салаваттан башланда да дөресен әйткәндә. Музыкант җырчының тулландырып тора торган өлеш икән салават менән басым ясап алып чыкты дип әйтер идем. Шуңа күрә мин халыкка да бик рәхмәтле, салаватка да бик рәхмәтле. Бу җегет белән инде без 89 елдан башлап беренче иҗат коллективы төзегәннән бирле бергә эшлибез. Дустым Шафагатка багышлыйм. Гармунчыга. Parmakları bilen huya garmun tillerin sanay. Dersin ola dersin huya bir yigit garmun sayılay. Garmun sayırırsan dıvaştay garmun sayırıyla sayırıy. Kili kige yalgı bir yigit garmun sayılay. Garmun sayırırsan dıvaştay garmun sayırıyla sayırıy. Kili kige yalgı şafagat garmun sayılay. Biz менә салават белән эшли башлаганда, хәтерлим әле иң беренче без менә 2 бүлмәле квартирада аппарат куеп, кичләрен менә мин өйдә концерт программасы ясый торган идем. Шалла шәһәренең Зеп дигән бистәсендә торадыр идем. Бу авыл сыманрак инде. Мин урамга чыксам, апалар, абыйлар, әбиләр, сезнең ничәдә репетиция башлана бүген дип бездән сорап куялар. Идеяме? Әйе. Чөнки алар капка төбенә утырып, репетиция концерт тыңлый торганнар. Шундый кызык моментлар күп булды инде безнең. Салават белән эшләгәндә ул китап язардай әйберләр күп, әле пенсиягә чыккач тошны язарбыз. Алла бирсен. Әйе. Шафагат апай, шулай да менә хәзер инде ничә еллар үткәннән соң шул елларны сагынып искә аласызмы? Әллә каралы авыр булган икән ул вакытта дип искә аласызмы? Сагынып искә аласың, әлбәттә сагынып искә аласың. Беренчедән яшьлек бит ул. Икенчедән авыр булган, бәлки авыр да булгандыр, ләкин авырлык ул вакытта сизелми ул. Дөресен әйткәндә. Менә шул халык мәхәббәте ул авырлыгын синең бөтен исеңнән тора, дөресен әйткәндә. Мин әле бүген дә нинди генә коллектив белән килгән очракта да барыбер халык танып, искә алып хөрмәт белән синең белән сөйләшә, бу барса салават белән эшләгән вакыттан калган хөрмәт ул, дөресен әйткәндә. Һәм мин аны югалтмагач, ул минем өчен икеләтә бәхет дип таныйм. Шафагат апай, элек салават белән эшләгән чакларда ук белә идегезме? Ул вакытта сез бит инде бала гына булгансыз. Шафагатны әйтәсем килә. Мин туган елны Шафагат эшкә урнашкан. Беренче стажы мин туган елны башлаган 77-нче елда. Беләдерем. Сәхнәдән аны карый идегезме? Менә ышанасыңмы, Ләйлә? Башка да килмидер, менә шушындый
Шәфәгатьне хатыны булырмын дип, Шәфәгатькә күйеүгә чыгармын дип, башка да кирип чыкмыйдыр ие. Ләкин шулай да беләйдегез бит инде. Беләдер ие, Дөньяда андый кеше бар икәнен. беләдер ие. Уйнаулары ошый идеме? Һич югы күңелегезнең кирфеге булса да селкенә идеме? Күңел дөньям белән җырлыйсым киләдер мин бәләкәйдән үк. 8нче класста мәйтәм әнигә укырга барасым килә мәйтәм елап букыга. Әни җибәрмәде, апа да 9нчы класстан чыгып китте. Син дә чыгып киткәч, миңа бер үземә генә күңелсез булыр дип укырга җибәрмәде. Шул килеш минем ул хыялымда гына калды җырлыйсы килүем, җырчы булуым. Шуңа күрә Шәфәгатьнең дә менә шул гармунда уйнавы күңелгә кергәндер. Шәфәгать апа, сезнең әтиегездә, әниегездә беркем дә баянда уйнамаган, белүемчә. Сез каяннар кирип киттегез соң бу өлкәгә? Бу мәсьәләдә әйтергә була нәрсә? Әни дә гомер буе Азнакайранда авылда эшләделәр. Әни колхозда эшләде, әти шофер булып эшләде пенсиягә чыкканча. Ләкин безнең әтиләр авылда гына 6 бер туган егет үсткәннәр алар, яшиләр иде. Минем шуңа күрә 2 туганнар ярты авыл. Ләкин әти минем Тальянда уйныйдыр, бик каты уйнады ул. Чөнки әле азакы көнгә кадәр әткәдә инде хәзер мәрхүм әлбәттә. Әткәй азакы елга кадәр Сабан туенда гармон тавышы чыгарып безнең әти килә торган иде Сабан туйга. Иртәгә Сабан туй дигән көнне уже әти безнең урамда капка төбендә гармон уйнаса, значит иртәгә бәйрәм. Аны бөтен халык белеп торадыр. Әтинең тормышыннан шундый анекдот күп бер-ике генә әйберне әйтеп китәсе килә. Минем авылдашлар Казаннан кунакка кайтарып бик ишле семья. Сабан туй җитсә, әтине алып киләләр. Хатабай, әйдә, безгә әзрәк гармон уйнады, біз шулай җыелабыз. Сабан туенда утырабыз, әти әйтә, утырабыз, уйныйбыз, бер заман халык кими башлады. Халык яра тарала. Бер заман карыйм, мин утырам гармон уйнап ди, Сабан туйда ди. И богана байланган бер сарык калган ди. Bütün халык кайтып киткән, гармон уйнау барыбер да миңа әтидән килгәндер, чөнки әни безнең җырлый да белмәйдер. Аның көе дә юк иде, сүз дә юк. Әтинең туганнары барсы да ez булса гармон тарталар. Мин үзем гомумән менә әйтеп китәсе килә барыбер да. Мин бәлки бөтенләй башка профессия кешесе булганда булыр идем. Ләкин бәләкәй чакта минем сәламәтлек белән зур проблемалар булды. Нәрсәдер кеше баласы килә бит. Вот шул вакытта авылда музыка мәктәбе ачтылар. Мин ровно 2 атна укыдым монда. 2 атна укыганнан соң ябылды бит бу мәктәп. Ләкин менә шул гармонга тартылып, шул 2 атна эчендә мин калдым. И шуннан әкрен-әкрен үзенчәлек белән уйнап китеп, уку буенча да гармончы барырга тырышып киттем мин. Үзегезнең балаларыгыз музыка белән кызыксыналармы, уйныйлармы? Балалар, олылары, менә тагы бер кичкенә генә шундый олы балалар үскән чагында, беренче балалар үскәндә, без яшь, без бала үстерүнең әлбәттә аңлап та бетермәгән вакыт була. Аларга безнең игътибар җитеп тә бетмидер әлбәттә. Син ул вакытта бигрәк тә өйгә кайтып та кергәнсез бит инде. Шулайрак та булды. Кичкенәләре белән музыка мәктәбендә йөри, малай да, кыз да. Малай инде 4нче ел йөри баян классына. Ул әлбәттә музыкант булыр дип уйлабым. Математиканы яхшы белгәч, нотаны тиз үзләштерде. Ул утырар дисәң, ул нота белән сиңа уйнап бирә. Эндәшмәсәң, баянның кырыннан үтеп тә китәргә мөмкин әлбәттә. Бәләкәй кыз әле 1нче ел гына менә скрипкага йөри башлады. Ләкин ансы ошатыр, мин аны бөтенләй скрипка ошатмас дигәнем, ул бик ошатып йөри. Шулай Шәфәгать абый балага ирек бирү дөресрәк дип уйлыйсың? Бөтенләй баланың күңеле ятмый торган эшне кешеләр эшләргә ярамый. Әхлаки тәрбия мәсьәләсе әлбәттә ата-анадан, мәктәптән килә. Рәхмәтемне белдерергә сүзләрем җитмәй минем, кырларым, урманнарым күп, күңелем иркен минем, оныта алмыйм, онытмыйм авылым, урамнарым, хәтер буйлап еракларга сузыла торганнарым, оныта Хәтер буйлап еракларга сузыла торганнарым.
Яш чакта һәркемдә өйләнешербез дә, гомер буе бергә яшәрбез дип өйләнешә. Ләкин тормыш без уйлаганча гына бармый шул. Кайчакта бик якын, бик кадерле кешеләребезне дә югалтырга туры килә. Шәфәгать Салихов 2 баласы белән ялгыз кала. Ләкин балаларга әни кирәк. Шәфәгать абый яңадан өйләнә. Хәзер инде алар Лариса белән 4 бала тәрбиялиләр. Күп еллар үтсә дә, беренче гаилә белән мин 1981 елда өйләндем, 82 елда минем кыз туды, 86 елда малай туды, алар үсәләр, ләкин 15 ел яшәгәннән соң хатын минем бик матур яшидер әлбәттә. Хатын каты гына авырып китеп, кинәт безне калдырып китеп барды әлбәттә. Ләкин авыр булса да соңыннан барыбер Ират ул бер үзе яшәй алмый. Барыбер яшәргә кирәк. Әле минем дә яшь як, балалар да бәлки. Мин менә хәзер инде 15-16 ел хәзерге тормыш иптәшем белән гомер итәбез. Гомер дәвам итә. Бик күңелле матур гына тормыш ясап киләбез. Чөнки менә тагы бер малай, бер кыз үстерәбез. Сезнең инде беренче гаиләдәге малай белән кыз инде өйләнешеп, кияүгә чыгып беткәннәрдер. Әлбәттә, кыз инде минем Нижнекамск шәһәрендә яши, кияү белән 2 онук бар безнең, малайлар. Малай өйләнде, менә узган ел гына, менә онук булабыз дип көтеп торабыз. Шуңа күрә балалар әле икенчеләре бәләкәй. Өйдә зирә күңелле кайчагында кайсы пешмактан үтим икән дип уйлап йөрисең әле. Кеше җыела, кияүләр, онуклар, бала-чагалар бөтенсе җиргә шактый күбәйеп китәбез. Мин инде сорамакчыйм, теге балалар белән дә аралашып яши торгансыз дип. Әлбәттә, әлбәттә. Шәфәгать абыйга кияүгә чыгарга курыкмадыгызмы? Ни өчен сорыйм? Әлбәттә сер түгел. 19-20 яшькә зур. Әти-әнигездә каршы килгәндер, дусларыгыз да. Гомумән сүз әйтүчеләр булдымы? Шунысы кызык, әни бер нәрсә дә әйтмәде. Яра дип тә әйтмәде, юк дип тә әйтмәде, чөнки мин бәләкәйдән үк нәрсә уйласам, шуны үземчә барып эшли торган идем. Әнигә шәбә белән кайттык, менә өйләнешәбез дип. Әни тик кенә утырды, менә шулай иттереп ризалыгын бирде. Үзегез курыкмадыгызмы соң, Лариса? Эштән бәлки курыкканмындыр да. Шәфәгатьне күптәннән белгәчтем, аның яхшы кеше икәнен белә торган идем, белә идем. 2 баласы бит инде, берсенә 15 яшь, берсенә 10 яшь. Балаларын да жәлләгәнмендер инде. Әти кеше барыбер үзе үстерә алмый. Юк, Ират кеше үзе генә балалар бар үстерә алмый. Мин икенче өйләнгәндә миңа 39 яшь, юк я 38-39 тирәләр диндейме. Ларисага 20 яшь. Толар тулмас. Ул студентка, иптәш кызлары, Лариса чыкма, карт бит инде ул диделәр. Минем иптәш малайлар кайберселәре мине шулай ук өйләнмә, яшь бит әле ул, тора алмассыз диделәр. Өйләнмәгез дигән, кияүгә чыкмаган дигән кешеләр яртысы аерылышып, тарашып беттеләр, без һаман яшибез әле. Шуңа күрә ул шулай язган, Ларисага бик зур рәхмәт, ул аны яшь кенә булуга карамастан шул кадәр дөньяны аңлап алып кирип китте. Булгандыр авыр чакларда, ләкин монда Ларисадан бик күп нәрсә тора. Аңа бик зур рәхмәт әйтәс килә, тормышны ул алып бара. Минем характер генә слабыйрак, Ләйлә. Слабый дип нәрсә әйтергә телисез? Слабый нәрсә әйтергә телим. Мин уйларга магу, аннан соң эшләмичә коргам, ярарсың оннан дияргә магу. Лариса улны әкрененә уйлый, ләкин барыбер менә бер тотынга җир әйдә озакка кадәр ул алып барып чыгарга тырыша инде әлбәттә. Семьяның ул стержен дип әйтик, ул әйткән стержен Лариса тота. Ул безнең нәрсә эшләргә кирәк икән дә белә, ничек барырга әкрененә шул юлны направление тапара. Ул безнең минем балалар бәләкәй булса да, аларны да карап үстерде, яшь кенә булуына карамастан. Шәфәгать абыйның 2 баласын ярата алу сезгә җиңел бирелдеме? Баштагы елларда авыррак булгандыр, үзем дә яшь бит инде, күпе берне аңлап та бетермәгәнмендер. Тора бара аңлаштык, җайлашты. Хәзер инде үстеләр. Үзебезнең дә 2 бала бар бит инде. Мин үземне 4 бала насыйтып сизәм инде хәл. Оныклар кызның әби дип йөриләр хәзер. Үзем яшь булмасам, яшь булсам да әби дип йөриләр. Сез иң яшь әбидер инде, әйме? Шулайдыр инде. Әби диләр.
Шафагат абый, менә үзегез дә әйтеп киттегез, хатын белән аерма 19-20 яшь дип. Хәзер Лариса белән. Ну, Ничегрәк? Лейла, беләсеңме, бу менә анекдотка әйләнгән моментлары монда булды инде. Хатын минем эшли балалар санаториенда, педагог, тәрбияче булып. Балалар йөриләр күп, карарга кирәк барсында. Ларисаның телефон өстәлдә калганда, шалтырый телефон. Минем звонок килгәндә, Ларисаның телефонда минем рәсем чыга. Бер кыз бала белән кигән электр алганда инде Лариса эзләп тапкан апасы излә шалтыраталар. Ярар, рәхмәт. Бу кимсең, бу ким шалтырата сезгә дип төпшенә икән бала. Лариса инде бу ирем минем тормыш иптәшем дигән. Ой, бик рәгиски икән бит инде бу сезнең дип әйтә ди. Шуннан да мәхәббәттә бәлки яшь кенә артык роль уйнамый дип уйлыйм мин үзем дә. Шуңа күрә Аллага шөкер. Яшибез. Бәлки ул мине яшәртәдер дә әле. Картаярга дип бирми. Но мин аны картайтам. Шафагат абый, ул бит инде сезгә гастрольдә йөргәч, төрле сүзләр дә ишетә торганнардыр. Аллага шөкер. Гайбәттә бик күп йөри торган. Аллага шөкер, хатын минем малай кеше сүзенә карап та тормый. Икенчедән аның рус әйткәндә подруга диләр иде. Әйе, дуслар. Менә без ике утыра башлагач, бәлки бик подругалар да калгандыр. Булса икәүдер аның дуслары да. Хатын гомумән бер вакытта кеше сүзенә дә карамады. Кеше сүзе кеше үтәрә дигәнне ул яхшы аңлый. Шуңа күрә менә без икебез сөйләшеп, икебез аралашып яшибез. Аллага шөкер. Лариса, шулай да сез кияүгә чыкканнан соң татар халкында бит инде гайбәт дигән бер бик көчле. Күп сүзләр ишеттерделәрме? Менә бу сүзләрне ишетү авыр булдымы? Гайбәтне күп сөйләделәр, күп ишетергә туры килде. Элегрәк инде бик авыр кабул итәдерим. Хәзер инде бу гайбәтләргә игътибар итмәскә тырышам. Һәр кешенең дә гаиләсендә үз проблемасы була, үз кайгылары була. Кешегә әйтми торган серләр Кешегә әйтми торган серләре була. Мин менә 16 ел яшибез бит инде. Мин үземчә уйлыйм. Гаилә 80%, 70% хатын-кыздан тора. Гайбәтләргә ышансаң, инде тормышта булмый инде. Бигрәк тә иҗат кешесе, ул бер аерым мөхиттә яшиләр алар. Алар турында сүз сөйләмәсәләр, гайбәт сөйләмәсәләр, димәк ул кеше турында онытырлар иде. Ул гади генә кеше булса, иҗат кешесе. Әйе. Зәңгәр күленең суы салкын, салкын тирәнегә күрә. Зәңгәр күленең суы салкын, салкын тирәнегә күрә. Хиш исләремнән чыкмыйсаң, өзелеп сөйгәнегә күрә. Хиш исләремнән чыкмыйсаң, өзелеп сөйгәнегә күрә. Шафагат абый бит ул һәр вакыт чыннан да гел гастрольдә, аның кайтып та кергәне юктыр. Ул бик күп җырчылар белән эшли. Аның менә шулай өйгә кайтып та кермәвенә ачуыгыз киләме? Юк, ачуым килми, чөнки мин кияүгә чыкканда кемгә чыккан белеп чыктым бит. Иҗат кешесе, ул аның гомере гастроль. Өйләнешкән мәлләрдә бик авыр икән, конечно. Әле ул ишектән чыгып китмәгән. Мин инде сагынып җылый торган идем. Хәзер инде ялештек. Сез бер хәл, балаларыгыз ничек кабул итте? Белеп торалар бит. Әтисе аларның гастрольдә. Алар сорау да бирмиләр, кая әти дип, кайчан кайта дип кенә сорыйлар. Шафагат абый үзе ниндирәк әтисең? Шафагат ул йомшак кеше. Күңеле әйбәт аның. Күңеле әйбәт аның йомшак. Ул бер вакытта да каты бәреп әйтмәй. Ул кеше рәнҗетмәй. Кеше рәнҗетмәй, кычкырмый. Балаларга килгәндә инде ул бик яхшы әти. Безнең менә бәләкәй кызы Миләүшә, бер 2 яшьләр булгандыр инде. Шафагат кайтып керә, утыра диванга, носкиларын солдыра, Миләүшә аякларыннан үбә башлый. Менә шулай итеп ярата. Әтисен шул кадәр ярата иде. Нигә елыйсыз?
Әллә моны карап тору йөрәккә тиедеме? Шушы күренешләргә карап торам да мин, күңелем сөенә. Чөнки мин үзем әтисез үстем. Миңа 5 ай иде, апага 3 яшь. Әти вафат булды. Менә 20 яшькә хәтлек мин әти дип әйткәнем булмады. Кияүгә чыккачтан Шәфәгатьнең әтисенә мин авыз тутырып рәхәтләнеп әти дип әйтеп калдым. Әтигез биргән киңәшләрнең иң истә калганнары бармы? Әти әйтә торган иде. Бер вакытта да хатын-кыз күңелен рәнҗетмә. Хатын-кызга яхшы мөнәсәбәттә бул. Сиңа әйбәт мөнәсәбәттә булсалар, син дә шундый ук мөнәсәбәттә булырга тиеш дип. Мин шуңа күрә мәхәббәтнең төп, менә нигезе шуннан башланыр дип уйлыйм. Мин дә шуңа күрә бер дә рәнҗетәс килми Ларисаның да, ләкин барыбер булгандыр әлбәттә, минем гаип белән авырлыклар күрсәткән вакытларда булгандыр әлбәттә. Ләкин мин хөрмәт итәм, яратам, шуннан да хатын-кыз өчен яшәргә кирәк. Шәфәгать абый гел гастрольдә йөргәч, бөтен үй эшләре сезгә кала торгандыр бит, Лариса. Шулай, бөтен үй эшләре минем җилкәдә инде. Балаларны мәктәпкә озатырга, каршы алырга, музыкальныйга озатырга, итәргә, апкайтырга, үй эшләрендә кран батыла, мәсәлән, сулы ага, утюг батылып чыга, менә ул кирәк хәзер миңа. Отверкалам да ясыйм. Көтеп утырсаң булмый. Шуңа күрә тиз генә алам да ясап куям. Семьяны саклап, дөрестләп алып баручы барбыр да хатын-кыз дип табам мин. Чөнки ул түземдә, ул сабырда, ул эшчәндә, ул тырышта, бөтен нәрсә хатын-кызда. Мин менә үзем уят булса да әйтим, Ләйләйме. Өйдә кадакта каккан юк. Хатын шәмисең ни Шәфәгать абый? Менә вакыт эш нәрсәдә хезмәт хакы алып кайтам мин вакыт. Лариса, шулай да сездә тикшерү дигән әйбер бармы? Ул бик күп хатын-кызларга хас әйбер, 5 минут саен шалтыратып, син кайда, нишлисең, кемнәр белән? Андый әйбер дөресен әйткәндә миндә юк. Ул көне буена да шалтыратмаска Мөмкинсез инде. Мөмкин, әйе. Ират ул үзен бәйдәге эт кебек хисәргә тиеш түгел. Мәхәббәт булса, күңелдә, гаиләдә, семьяда була, тату да була, бәхетле дә була. Баянчыга кияүгә чыккач, үзегез җырлаганыгыз бармы, Лариса? Җырлап карарга дигән уй белән яшәдем һәм 30 яшьтә беренче тапкыр җырлап карадым. Ошадымы син? Шәфәгатькә ошады. Кайга килде дип, бик кайгырма. Ул үтнәс күп кенә тоела. Кояш чыгар алдыннан да башта җиргә шаулап яңгыр кыела. Мин Шәфәгать дип күп эшләмә. Оста баянга да кирәк терәү. Ял итәрмен дип тә хыялланма. Җырчылар күп, ә Шәфәгать берәү. Бәйрәмең белән, Шәфәгать абый. 55 яшь тулу ул зирә әйбәт әлбәттә. Ул 54 түгел инде әлбәттә. 55. Барыбыр да әле күңел 18дә яшисе килә, эшлисе килә, картаербыз тиз генә дип уйламыйм, чөнки әле минем үзегез күреп торасыз, балалар, мин йөрим инде. Минем кичкенә кыз үсеп, мәктәпне бетереп, кияүгә чыгып тормыш юлын башламыйча, миңа картаерга ярамый, гомумән. Хатын да яшь бит әле.